Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Жилдән көчлерәк. Hop, hay, ha. Jil генераторы эшкә әзер. Тимми, нәрсәгә ярыйсың ул? Газ, ул безгә җилнең көчен электр тогына әйләндерү өчен кирәк. Бик яхшы. Жил кайда? Нигә берегез дә һава торышын карамый? Гафу итегез, зинһар. Йыгылам. Ай, тотам! Гиперкол. Аха. Планер, нигә безнең өскә төштең? Идарәңне югалткан идең мәллә? Мин барын булдырам. Мин көчле. Тик җил синнән дә көчлерәк. Ай. Һәр ишкан саен җил мине аткалый башлый. Тегендә монда, тегендә монда. Җилдән көчлерәк буласым килә. Дустым, тарту көчең бармы? Нәрсә? Планер, синең моторыңдагы тарту көчен арттырырга кирәк. Әлегә ул синдә бөтенләй юк. Баш инженер ярдәмегез өчен рәхмәт. Инженерикслар, хәзер үк эшкә керешәбез. Башлыйбыз! Менә бу тарту көче булачак. Яхшырак очсын өчен стразалар, комета кебек очарсың. Әйдә, тяга, торт! 1, 2, 3. Тормозны да онытмадыгызмы? Бәлки сынауны кичектерербез. Көне эш атырга түгел бит. Исең киткән, кометалар җилдән курыкмый. Кемнең көчлерәк икәнен хәзер күрербез. Борылмады бу. Әйе, мин хәзер җилдән дә көчлерәк. Планер, тизрәк тукта. Нәрсә? Нигә туктарга? Ай! Тукта, планер! Мозго! Карыгыз мине! Икенче тапкыр коткарам сине, Мозго. Нәрсә? Җилне бер кайчан җиңә алмам ахыры. Тавыш көчәйткечне җил генераторына көйләдем. Хәзер җил көче безгә хезмәт итәр. Җил көче безгә хезмәт итәр. Җилдән көчлерәк буласым килә. Нигә берегез дә һава торышын карамый? Җилне бер кайчан җиңә алмам ахыры. Хәзер җил көче безгә хезмәт итәр. Мин беләм. Ничек, планер? Син җил белән идарә итәргә әзерме? Тем музыка! Тимми, син бейсеңме, әллә сине җил шортамы? Үз тамгабызны куябыз. Шәп апгрейд! Планер, синнән оча торган һава торышы станциясе ясадык. Хәзер җил синең дустың. Җил көньяктан, җил көче уртача, очарга була.
Тип-топ! Рәхмәт, инженерикслар! Рәхмәт, баш инженер! Сау булыгыз! Тормоз қойдыңызмы соң? Ой, ғафу итегез! Эй, күшейткіш эшләми башлады. Гараж! Генератор йығылып төшті! Мин оны төзәтергә җыенмыйм. Син теге юлыда булышмаган идең. Генератор ясарга кирәк. Сезнең мыгырдауны электр тогына әйләндерә торган. Тимми, әле генә мәңгелек йөрткеч уйлап таптың. Бик кызык булды. Ха-ха-ха. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар: Алина Мөдәрисова, Дилүс Хуҗахмәтов, Артур Шәйдуллин.